Ахыр заманны уйнаганнан соң аңа Муса Җәлил премиясе бирделәр. Ирназаров өчен. Ләкин минем күңелдәге шундый әйбер, аны асып куялар, әйе, шундый башы белән аска карап, аякларына. Миңа әйтәләр инде аның йөрәге авырта, менә шундый хәл, шундый хәл дип. Мин әйтәм, и Ходаем, шул сәхнәдә генә карап булмаса ярар иде, шул сәхнәне тизрәк беткәнен көтә идем. Шуңа күрә минем күңелдә әйтәм, шул хәтле ни калган, якынлык калган. Гел йөрәге авырта дигәч, мин гел уйлый идем, бер-бер хәл булмаса ярар инде аның белән дип. Инде Боз астында дулкын дигән спектакльне уйнаганнан соң, ул бик каты авырды, сәхнәдә авырган иде. Мин әйтәм сиңа, ни, больницага керергә кирәк, сине карарга кирәк, син болай яши алмассың, эшли алмассың дип. Бик борчылдым, чөнки соңгы мәртәбә шушы спектакльне Боз астында дулкынны.